Әдәби аһәнгә сусаган халыкны кузгалтып җибәргән татар сүзе бәйгесе тәмам. Ел ачышы булган күркәм чараның гала концерты халыкара туган телләр көненә туры китереп, Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт филармониясендә узды. Тулырак хәбәрчебез Мөршидә Җанның махсус репортажында. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Габдулла Тукайның әлеге шигырен бүгенге бәйрәмгә шигар итеп куяр идем мин. Татарстан президенты каршында телләрне үстерү һәм саклау комиссиясе тарафыннан татар сүзе дигән конкурс гамәлгә куелган иде. Бүген шуңа нәтиҗә ясыйбыз. Дәртле кей булып та, моң булып та агылган газиз татар телебезгә битараф калмаучылар Габдулла Тукай исемендәге филармония залына җыелды. Жыр ұша, жыр қонатлана, жыр тәрізеге ширді. Кірфік ұшларына қонған, йоқыны алып киді. Татар сүзе үрнәген сәхнәдә үзе исбатлап күрсәткән Фуад Галимуллинны тыңлаган тамашачы арасында Фейзи Йосыпов, Ойрат Орсланов кебек нәфис сүз осталарын хәтерләүчеләр шактый иде. Әлеге бәйгенең максатларының берсе дә нәкъ менә татар нәфис сүзенә кызыксыну уяту, шигъри аһәңне туярга өйрәтү дип язылган нигезләмәдә. Көлү теле, елау теле уртак диярсез, беләм, ләкин татарча елыйм мин, татар телендә көләм. Менә бу татар теле дигән бер җырның бер куплеты, мин аны озак еллар буе җырлыйм. Бар иде заманалар, мин 70нче еллар башында Казанга килдем. Хәтта транспортларда да татарча сөйләшсәк, безгә кемнәрдер кырын карап, ниндидер бер менә кисәтүләр ясыйлар иде. Uzak yıllar, endi үзгәреш yıllarında biz özümüzün kıybılarımıza kaytıp milletimizin ödünün yüzün, tilin, sözün, şiiriyetin üstürü üstünde eşliği başladık. Endi mine şu nige günlerge kelip jettik. Biz tatar sözün yaklarga tiyişmiz, anın işimiz küröşürge tiyişmiz, hem anın için beygiler bulurga tiyiş. Генофондыбызның көченә тагын бер кат инаныр өчен кирәк иде бу бәйге дип белдерде татар сүзенең жюри рәисе Айдар Фәйзрахманов. Менә бу жюри алдына чыгып сүз әйтүдә шул кадәр җаваплы. Бәйгедә барлыгы 3955 кеше катнашкан. Бәя бирүчеләр дә, оештыручылар да сәхнәдә чыгыш ясаган вакытта бу санны төрләндереп кат-кат кабатлады. Шуларның барысына да рәхмәт хатлары җибәрелгән. Халыкара телләр көнендә үткәрелгән татар сүзе бәйгесендә 31 конкурсантка тантаналы рәвештә премия һәм бүләкләр тапшырылды. Катнашучылар шигърият, проза, мәсәл номинацияләрендә яшь аермалыкларын исәпкә алып 4 төркемдә бүләкләнде. Суга коласың шыпкын шыгыр тизрәк. Ашып тормаса тора. Уйнарга китмим, фронтка китәм. Проза номинациясендә бүләкләнгән Гөлшәчәк Камалиеваны катнашырга яшь чикләүләре булмау җәлеп иткән. Җиңү уенда да юк. Менә өчен Аллаһ Тәгалә шаһид. Чөнки мин шалтыратып җибәрдем, ниләрне, сообщение җибәрдем, әйтә минем хатны кабул иттегезме сез дип сорагачтан, апа, көнгә 300 хат килә. Без әле өлгерәлмәдек дигәч, мин дидем, ярармы әйтәм, кәҗәс түгел мәзәге дигән сымак. Мин инде аның белән килештем, аннары миңа грамота җибәрделәр. Мәсәл сөйләп жюрины шаккаттыручыларның берсе Азнакайдан Илдар Димөхәммәтов сәнгать мәктәбендә балаларга актер осталыгы дәресләрен укыта. Укучылары өчен шәп үрнәк. Татар теле классын булдырып, татар теленә балаларны өйрәтәм, шигырьләр, мәсәлләр сөйләргә өйрәтәм. Шуның өчен миңа татар шә булуы бигрәк тә мөһим. Бүген көндә яшьләргә бигрәк тә татар теле кирәк, чөнки алар үзара русча күбрәк аралашырга тели. Татар сүзе нинди булырга тиешлеге турында үз фикерләре белән тамашачы булып килгән әдәбият, сәнгать һәм сәясәт эшлеклеләре дә уртаклашты. Безнең телнең үсешенә, телнең яшәешенә матди нигез салмыйча гына рухны үстерергә дигән сүз белән генә телне алып бармакчы булар. Ләкин тел яшәсен өчен, татар телен өйрәнер өчен, татар балалар өчен, татар мәктәпләре өчен матди нигезне ныгытырга кирәк.
Менә мин шуны әйтәм. Безнең татар халкы бер көймәдә барган кебек менә. Ләкин менә бер көймәдә барганда төрле якка ишәргә ярамый. Монансы бар. Әгәр дә без бер якка ишсәк, без бер качан да сүрелмәячәкбез. Чөнки максат бер. Ана телебезне саклап калу. Ана телебезне сакласак, милләтебезне саклаячакбыз. Шуңа күрә теләкләр изге, аннан тайпылмаска кирәк бер адымда. Көймәдә кайсы якка барасыңны белмәгәндә, бер җилдә уңай булмый. Җил уңай булсын өчен үзебезгә, менә без юнәлешне дөрес сайларга. Дөрес юнәлешне сайлау төп мәсьәлә бүген. Ә ул юнәлешнең төп ноктасы, шуны әйтәм, милләтне саклау өчен мәктәпләрне саклау, мәктәпне саклау өчен телне саклау. Татар сүзен җиренә җиткереп әйтүчеләр арасында Балтач, Актаныш, Азнакай районнары өстенлек итә. Иң күп катнашкан балалар да әлеге районнардан. Без инде бик мондай бәйгеләрне инде сагынып көтеп алабыз. Актив катнашабыз. Менә күптән түгел генә Җәлил укуларында минем уртанчы кызым Салахова Ләйсән 3нче урынга лаек булды. Татар сүзендә табышмак әйтешү шигырен сөйләдем. Миңа бу аюна 2нче урын алганга бирделәр. Репертуар сайлаганда әлбәттә ул бик җиңел түгел. Һәрбер баланың бит инде үзенчә мөмкинлекләре бар. Ләкин баланың талантына карап инде мин кайсысына җиңелрәк әсәр бирәм, кайсысына авыррак әсәр бирәм. Шуңа күрә ятлаудан да күп нәрсә тора. Балалар үзләре дә бик җаваплы карадылар. Галия Юсупова укучылары Мәрьям Зәкиева мәсәл, Нәргизә Сабирҗанова проза номинациясендә 1нче урынга лаек булды. Йортлык төткәләнем беткән. Җитмәсә, нечкәгенә муенна нәзек шылвыр белән калай чыгып таккан булган. Әлбәттә, бик әйбәт конкурсны уйлап чыгаручыларга Алланың изге рәхмәтләре дип әйтәсем килә. Безнең тел, татар теле югалырга тиеш түгел бер вакытта да. Балаларыбыз татарча сөйләшсен иде. Оныкларыбыз менә, оныкчыларыбыз инде, без аларны бик яратабыз. Шулай дәвани дип татарча сөйләшик дип ак итеп торсыннар әле барлык балаларда. Без бай халык, тарихлы халык. Һәм менә шушы үзебезнең булган байлыкны бүгенге көнне яшьләр авазыннан ишетү бермә-бер безнең милләтебезнең киләчәге, аның барлыгы әлбәттә менә аз сызыклап безгә күренә. Зур бәйрәм һәрберебезгә дә. Профессионаллар категориясендәге катнашучылар арасында хезмәттәшебез Татарстан дәүләт телерадио компаниясенең алып баручысы Идел Кыямов та 2нче премиягә лаек булды. Җиңүчеләр арасында 13 яшьлек Тимур Фазлыев та бар иде. Мөмкинчелекләре шикле булуга карамастан, ул сәнгатьле сөйләмгә һәвәс бала. Һәр көнне туган тел көне дип яшик. Шул чакта киләчәгебез өметле булыр дип ассызыклады чыгышында Марат Әхмәтов. Бу әле безнең бу татар сүзенә кагылышлы беренче генә бәйгебез, без аны һичшиксез дә дәвам итәчәкбез. Бәлки аның эчтәлеге, темасы башкарак булыр. Шуның кадәр активлык белән үткән андый бәйгеләр ки бик кирәк. Чөнки соңгы елларда бит милләттәшләребездә туган телебезгә рухи ихтыяҗ сүнә башлаган иде. Менә шуңа күрә без күп кенә кызыксындыру чаралары, төрле киңәшүләр, очрашулар үткәреп, изләнеп, шундый чаралар, бәйгеләр, конкурслар, грантлар игълан иткән идек. Аларның һәрберсенең әһәмияте бик зур. Чөнки менә шулай бергәләп кузгалып, бергәләп кызыксынып эшләп яшәсәк, һичшиксез телебезнең киләчәге булыр. Халыкара туган телләр көнендә автор башкаручылар бәйгесе дә игълан ителде. Филармония җитәкчелеге тарафыннан тәкъдим ителгән яңа бәйгенең әлегә нигезләмәсе әзерләнә. Без инде киләчәккә дә үзебезнең планнарыбызны сузып, алга таба да эшли башларбыз дигән зур өметтә торабыз без. Бериштан шунысында әйтеп үтик, Кадим Назир улы Нуруллин Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исемгә лаек булды. Мөршидә Җихан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.